Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче путмейнде. Куда мы мелись, истяну И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тіл тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу ғаилә қиммәтләре, ныклы ғаилә негізінің асылы, ғаиләнең балаға йығындысы һәм шәхес тәрбияләүдәге өлеше хакында. Ғаиләм табынлы түрем, ғаиләм назлы сірім, ғаиләм бүтін бір дөнья, ғаиләм туған телем. Билгеле булганча 2024 ел илебездә гаилә елы буларак билгеләп үтелә. Бу карар президентыбыз Владимир Путин фәрманы белән традицион гаилә кыйммәтләрен саклау һәм яклау максатында кабул ителде. Моннан тыш гаилә елы әлеге институтны яклау буенча дәүләт чараларын популярлаштыруга да юнәлтелгән. Ныклы гаилә, ныклы дәүләт дигән сүз. Ул җәмгыятьнең иң кирәкле бер күзәнәге, җылы учагы. Татарстанда гаилә елы уңайыннан шактый күп чаралар үтә. Әлеге елга багышлап айрым сайт та ачылды. Анда ярдәм чаралары турында актуаль мәгълүмат һәм гаиләләргә кагылган вакыйгалар афишасын табарга мөмкин. Мәгълүматларга караганда, Татарстан гаиләләре 50ләп ярдәм чарасына өмет итә ала. Шунда ук кирәкле документлар исемлеген һәм түләүләрне алу өчен кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеге турында тулы инструкцияда табарга мөмкин. Гаилә күп милләтле дәүләтебезнең нигезе, ышанычлы тыл һәм кеше өчен таяныч. Ул безгә авыр минутларда көч бирә, үз-үзебезгә ышанырга өйрәтә, буыннар дәвамлылыгын саклый. Һәр гаиләнең гармониядә, татулыкта һәм уңайлыкта яшәве, киләчәккә кыю һәм ышанычлы каравы бик мөһим. Узган ел Татарстанда 25 меңнән артык яңа гаилә барлыкка килде. Безнең республикада дистәләгән мең матур һәм тату гаилә яши. Бу күп балалы һәм тәрбиягә алган гаиләләр, хезмәт һәм фәнни династияләр. Безнең бурыч традицион гаилә кыйммәтләренең һәм зур ныклы гаиләләрнең уңай тормыш тәҗрибәсенең киң таралуын тәэмин итү диде үзенең бер чыгышында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов. Гаилә ни кадәр нык булса, оннан килгән җылылык та шул кадәр көчле була. Шуңа да аның иминлеген саклау бик мөһим. Гаилә иминлеге нәрсә соң ул? Кайберәүләр моңа тыныч кына аккан тормыш, икенчеләр матди җитешлелек, өченчеләр көнкүрештәге уңайлыклар дип җавап бирергә мөмкин. Шынлыкта исә булар барысы да гаилә тормышының тышкы бизәкләре генә. Әгәр дә гаиләдәге һәр кеше бер-берсен аңлап, ярдәмләшеп, үзен бәхетле хис итеп яши икән, менә шул вакытта гаилә имин була дигән сүз. Россия президенты Владимир Путин 2024 елны Россиядә гаилә елы дип игълан иткәннән соң, без телеканалыбызның редакциясе шушы уңайдан яңа тапшыру әзерләргә булдык. Нәсел мирасы, традицион гаилә кыйммәтләрен саклау һәм яклау максатында барлыкка килгән проект. Бүген исә сезнең игътибарга тапшыруның эчке кухнясын тәкъдим итәрбез. Минем әнием Чүпрәле районы Иске Шаймырза авылыннан. Мәктәпне тәмамлагач, ул инде укырга кергәнче Ульян шәһәрендә комсомол яшьләр бригадасында төзелештә эшләп ала. Бала чагымны искә төшергәндә мин хыялланып, өмет белән яшәдем, артистка булам дип. Чөнки кичкенә вакыттан без ишек алдында җыенып, кызлар белән, егетләр белән концертлар куя идек. Саба районы Сатыш авылында дөньяга килгәнмен. Гаилә турында сөйләгәндә үземнең шундагы әби бабайны искә аласым килә. Жәй җиткәч, жәй каникуллары җиткәч мәктәптә, мин гел әнигә әйтәдер инде, әни, кайчан авылга кайтабыз, кайчан мине авылда калдырасыз дип. Шуңа күрә мине гел авылга кайтарып куялар, һәм инде мин жәй буе авылда тора идем инде. Эй, бөтенесе әтиянисе турында сөйли, әтияни турында мин дә сөйләргә яратам. Үземнең гаилә турында сөйлим әле менә. Үземнең балалар турында. Балаларның бала чагына кайтып килим әле. Тапшыруны әзерләүдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Габдулла Кариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры актерлары, татар эстрадасының танылган җырчылары катнашты. Алар һәр кайсы әби-бабасы, әти-әнисе яки гаиләсе, балалары белән бәйле кызыклы һәм кызганыч тарихларны бәян итте. Балачак хатирәләрен барлады. Безнең абый-апаларыбыз
туганнарыбыз көп иде авылда. Һәм без аларга кунакка барадыр ек. Әнигә ярып минде үзебез генәме. Һәм бер хәтерлим Наилә апамның ул кыйммәтле дә булмагандыр инде. Шундый ташлар белән йөзекләр. Элек кыйммәт булмаган әйберләр, шундый ялтырый торган әйберләргә күз төшәдер. Нинди уй белән, нинди нәрсә булгандыр. Мин тоттым да шундый ялтырап торган менә шундый зур кашлы йөзекне алып кайтып киттем өйгә. Мин аны урладым дип әйтмәс идем. Мин аны караклык юлда да бастып дип әйтмәс идем. Һәм ул йөзек югалганын белделәр дә, әлбәттә аны мин әйттем. Менә мин үземнең алганымны әйттем. Мин менә шушы вакытта аңладым. Бу әйбәт әйбер түгел, кеше әйберенә кагылмаска ярамый икәнлеген. Менә шушы чакта минем менә намусым ул нәрсәне кичерде. Гаилә темасын яктырту белән бер рәттән без тапшыруларыбызда милли мирасыбызны, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне дә яктыртырга тырыштык. Без 5 бала үстек. Зирага бекәй эшләп тор менә сабан туйларга җыртәдери мине җырлатып, бейтеп. Сабан туй, гомумән сабан туй жаңа ел бәйрәмнәрен мин ашкынып көтеп ала идем. Сабан туй җитә, сабан туй җитә. Яңа күлмәкләр, син күлмәк алдыңмы әле бер-беребездән дип күлмәк алалар иде, шуәк алалар иде. Чөнки мин чыгыш ясыйм сабан туйда. Шулай иттереп, сабан туйга мине 4 километр богадага алып китә Зирага бекәй. Ул вакытта балачага күп, 5-6 бала һәрбер семьяда шират торып чыгыш ясыйбыз, җырлыйбыз, бейбез, бүләкләр алабыз. Ул заманда бүләк нәрсә инде? Урам буйлап сабан туйга бүләк җыеп йөриләр бит. Җаулыклар бирәләр теге кулгага, эләләр, сөлгеләр. Җаулык, оек, ул базар оегы инде теге. Носки булырга мөмкин, сабын. Менә шулай күңел үсеп киткәндер инде теге. Кемдер артист дип тәҗрибә инде мине кичкенә вакытта. Нәсел мирасы тамашачысын ял иттерергә, шул ук вакытта сабак алырдай хикәятләр белән аң зиһен үстәргә дә тырышты. Аны яратып кабул иткән сезгә, телевизор караучыларыбызга мең рәхмәт. Гаилә бизәге әлбәттә балалар. Бала тәрбияләү гаилә алдында тора торган иң җитди һәм мөһим мәсьәләләрнең берсе. Сабый тәрбияне иң беренче гаиләдә ала. Алдағы тормышында ни генә булмасын, баланың характер үзенчәлекләре, аң белемгә омтылышының күп өлеше геннар аша аңа нәселдән күчә. Шуңа күрә гаилә мөнәсәбәтләре булачак шәхеснең формалашуына хәл иткеч йогынты ясый. Бөек мәгърифәтчебез Ризаэддин Фәхретдин әйтмешли, бала чакта алынган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас. Атаклы совет педагогы Антон Макаренко исә булай дип язып калдырган. Сезнең үз-үзегезне тотуыгыз иң беренче хәл иткеч фактор. Сез баланы аның белән сөйләшкәндә генә, аңа акыл өйрәткәндә яки аңа буйрык биргәндә генә тәрбиялим дип уйламагыз. Сез аны тормышыгызның һәр моментында, хәтта бөтенләй өйдә булмаган чагыгызда да тәрбиялисез. Ничек киенәсез, башка кешеләр турында ни сөйлисез, ничек шатланасыз яки кайгырасыз, үзегезнең дусларыгыз яки дошманнарыгыз белән нинди мөнәсәбәттә буласыз, ничек көләсез, ничек газета укыйсыз, менә буларның барысының да бала өчен әһәмияте бар. Димәк, гаилә тәрбиясе ул иң беренче чиратта ата-ананың шәхси үрнәге. Гаилә әгъзалары арасындагы җылы, игелекле мөгамәлә, үзара хөрмәт хисе, әхлак тәрбиясе өчен мөһим җирлек тудыра. Гаилә тәрбиясенең нигезен тәшкил итә торган гомум кешелек идеаллары, принциплары да Ризаэддин Фәхретдиннең педагогик мирасында ачык чагыла. Изге балалар күктән килмиләр, бәлки гаиләләр эшләрендә җитешәләр, дип яза ул. Бала тәрбияләү ифрат катлаулы эш. Бүгенге чын барлыгыбыз үзүк тәрбиячеләрдән, ата-аналардан, укытучылардан зирәклек күрсәтүне, тәрбия эшенә яңача карауны, яңа алымнар куллануны таләп итә. Интернет һәм төрле мәгълүмат чаралары тискәре күренешләрне пропагандалый. Димәк, тәрбия системасына, гаиләгә тагын да югарырак бурычлар йөкләнә. Кызганычка каршы бүгенге көндә күп ата-ана гаиләне материаль яктан тәэмин итү белән генә мәшгуль. Аларны баланың эчке дөньясы, хис кичерешләре бөтенләй диярлек кызыксындырмый. Тамагы тук, өсте бөтен булгач шул җиткән дип уйлыйлар. Балаларга һәр даим игътибар һәм алар белән аралашу кирәк.
Гаилә ул бер түбә астында яшәү, тору гына түгел, туганлык хисләре белән сугарылган, милләтебезнең гореф-гадәтләренә, әхлак нормаларына нигезләнеп корылган, үз кануннары, традицияләре булган бердәм дус тату дәүләт. Һәм ул дәүләтнең киләчәге балалар кулында. Тәрбияле бала ул ата-ананың бәхетле киләчәге. Яңа телевизион проектыбыз нәсел мирасы тапшырулар циклы белән танышуыбызны дәвам итәбез. Безнең халык уен көлке ярата, юмор хисенә бай. Шуңа да тамашачы мәзәкчән тапшыруларны айрыуча да яратып кабул итте. Уянып киттем, ятам, карап, мәтән бүген минем өйләнә торган көн. Күзне ачып булмый, бер күз кысылган. Күзгә барып карыйм, бер күз кысылган. Нишләгән бу күз? Нәрсә булган моңа? Моны урынга ширки тарткан бер нәмә туры итте. Күз ачылмый. Шуннан соң өйләнмим мин дип кычкырдым. Йөгереп йөргән Умарта күчедәй йорт эше шыптан булып бер мәлгә тын калды. Бөтенесе дә ни өчен? Ничек ни өчен? Әйтәм, күз ачылмый. Тотындылар йөгерешә, кемдер боз алып килә, кемдер су алып килә, кемдер ничек спирт белән ышкый. Аны шулай иттереп бер ярты сәгатьтә ышкый торгач, ул күз ачылды. Сөм әйтәм, әзерләнегез, өйләнәм. Мин инде Ринатның килгәнен көтеп утырам. Безнең ара бары тик 200 метр чамасы гына бардыр инде. 200 метр. Һәм мин Ринатның килгәнен көтеп утырам. Ринат инде сәгать 1-гә киләм диде. Анда бит инде уеннар да бар. Кызлар әзерләнеп инде, выкуплар ясарга әзерләнеп утыралар. Өстәлләрне әзерләде. Хәзер көтәбез. Сәгать 1 тулды, Ринат юк. Нәрсә булды икән дип без инде хәзер аптырап калдык. Әни әйтә, әллә ди өйләнмәскә булдымы икән Ринат ди. Шалтырат барып килмисеңме берәрсе ди, кемне булса да җибәрик микән әллә ди инде. Авылдан әнинең бер туган инесе Әсхат абый килгән иде. Бер мәнне Әсхат абый йөгереп кайтты. Әйтәм, нәрсә булды? Менә машина юк, Волга юк. Булар Волга көтеп яталар икән, Волга килгәнен. Хәзер инде Ничек инде мин машинага утырмыйча киләм, син нәрсә? Соң инде, мәйтәм, рәхәтләндереп, 7-нче этаждан төшеп, гармоннар тартып килеп, җырлап 200 метрны җәүдә килеп җитеп була бит инде. Машинан килмәсә. Хәзергә акылым булса, мин шулай эшләгән булыр идем. Бөтен урамны җаңгыратып, алмагачлары киенә рәхәтләнеп, гармоннар уйнап, җырлап килгән булыр идем. Телеканалның социаль шелтәрләрендә әлеге чыгарылыш берничә мең карау җыйган. Димәк, халык күңелендә үз урынын тапкан. Әлбәттә, мәзәкчән тарихлар моның белән генә төгәлләнми. Без аларны байтак тыңладык. Миңа хезмәт дәресендә сыерчык ясарга туры килде. Ятидән такта, кадакларны сорадык та, кереп киттек мунча алдына. Әнекәш белән ясыйбыз. Мин ул кеше булгач такталарга сыза торам, Ришат кисә тора. Аннан соң кадакларны алдык та, җамайлап, ул тотып тора, мин кагып торам. Шулай итеп, 3 ягында сыерчык ясын ясадык. Шундый матур гына килеп чыга инде бу. Кызып киттем. Кагып маташайм, Ришат әнекәш әйтте: "Абый, мин дә кагып карыйм әле" ди. Әйтәм, абый бит инде, абый дип әйткәч, әйдә, как, менә сиңа чүкеш, менә кадак дидем дә, кадакның башын нинең сыерчык ясының тактасын әзрәк кага башладым да, тоттырдым чүкешне. Бу каушый бит инде беренче тапкыр кадакка чүкешне туры китергә маташа. Көтәм, читтән генә күрмим бит инде, ул бит гәүдәсе белән каплаган. Читтән карап торам, капмый. Нәрсә булды микән дип ярдәм итәсе килепме, әллә кызыксынудан күтәрен дә байтырып карыйм теге сыерчык ясына. Кынак шомлыгы энекәш бай кадакка чүкешне үлчәде дә, бер рәхәтләнеп кизәнеп җибәрмәсме минем нәк баңгайга. Киле беләкте, күздән утлар күренә. Энекәш шулай: "Абый, зинһар гафу ит, абый, бер зинһар, мин теләмәдем, авыртасың, менә авыртамы" ди. Әйтәм, Ришат, каш! Үземнең күздән утлар күренә, үземнең авырта. Абый, зинһар, ошламайын дидем. Әйтәм, Ришат, бар, каш! Нәсел мирасын юкка гына тапшырулар циклы дип атамадым. Бүген тамашачы 2 дистәдән артык чыгарылышны карап, тыңлап ләззәтләнә ала. Зинһар өчен кермә төшләремә. Мин бит сине күптән оныттым. Җәй җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Җәй җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын.
Гаилә рухи һәм әхлакый кыйммәтләрне саклаучы, ата-бабалар тәҗрибәсен, тәрбиясен олы хәзинә итеп кадерләп торучы, буыннарны өзелмәс чылбыр белән бәйләүче урын ул. Төп гаилә кыйммәте әлбәттә мәхәббәттер. Яраткан кешеләргә карата җылылык, аларны саклау, кайгырту, яклау, даими рәвештә янәшә булырга теләү. Мәхәббәткә нигезләнгән гаиләләр гадәттә бәхетле һәм имин була. Өйнең яме ана белән ди татар халык мәкале. Чыннан да, әниләр гаилә учагын саклаучы, йорттагы иминлек, татулык сагында торучы изге җаннар. Әниләр гаиләдә туган тел сагында торучылар да. Бүгенге көндә телебезнең саклануы бигрәк тә гаиләләрдән торган заманда әниләрнең өлеше бәяләп бетергесез. Туган тел, ана теле дигән сүзләр соңгы елларда бигрәк тә тирән мәгънә алды. Гаиләнең терәге әлбәттә ир-атлар, әтиләр. Безнең татар халкында борынгыдан әти кеше гаилә башлыгы ул. Ни әйтсәң дә гаилә аның җилкәсендә тора. Әтиләр гаиләнең таянычы гына түгел, ил терәге дә. Улларына үрнәк, кызларына яклаучы, хатыннарының ышанычы. Тулы гаиләдә үсү һәр бала өчен чиксез зур бәхет ул. Йомгаклап әйткәндә, гаилә һәр кем өчен иң кадерле сыйыныр урын. Гаиләләр тату, әти-әниләр һәм балалар сәламәт булганда теләсә нинди авырлыкны сынауны җиңәргә мөмкин. Ә матур гаилә кыруның сире өйдәге һәр кешенең бер-берсен аңлап, хөрмәт итеп, яратып яшәвендә. Гаилә елына багышлап республикабызда үтүче чаралар бихисап. Мисал өчен, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе шушы уңайдан «Әниемә» дип аталган концерт оештырды. Ни өчен әниемә дигәндә, ул бит инде Флора Сөләйманованың иң популяр җыры. Аны безнең Татарстанда гына түгел, читтә яшәгән милләттәшләребез дә бик яратып җырлыйлар һәм аны беләләр. Менә шуның өчен инде моның исеме әниемә дип аталды. Ул бер яктан караганда кеше әйтергә мөмкин инде, ул бит әнисез үскән кеше дип әйме, ятим үскән бит инде ул. Шулай да ул күңелендә менә шушы җылы хисләрне саклап калган инде. Һәм шул ук вакытта әйтми язарга ярамыйдыр, ул 4 балага әни җылысын биргән кеше. Концерт Флора Сөләйманованың 85 яшьлек юбилее хөрмәтенә. Аның иң популяр җыры исеме белән «Әниемә» дип аталды. Һәм әлбәттә, җырчының иҗатын хөрмәтләү белән бер рәттән гаилә тематикасы күтәрелде. Флора Сөләйманованың Казакъстаннан алып кайткан, безнең татар сәхнәсенә алып менгән иң беренче җыры «Әниемә», Шәмши Кылдыяков музыкасы. Шул бик популяр җыр булды, Флора апаның визит карточкасы булды, һәм ул аны бөтен иҗаты буйлап озата килде. Концертларда һәр вакытта да аның бу җырын әгәр ул концертта башкармаса, аны барыбер соңыннан сорайчаклар иде. Әлбәттә, әниләр темасы ватан әни бер инде ул, аңа күпме генә әйтсәк тә, ул кабатлана торган җөмлә. Шуңа күрә һәр бер кешегә әни кадерле булган кебек, Флора апага да бу җыры кадерле үз баласы кебек. Концерт барышында Флора Сөләйманова репертуарынан байтак җырлар яңгырады. Яшь җырчылар да катнашты. Гаилә минем өчен ул әти-әни генә түгел, ул минем өчен туган як, туган авыл һәм туган нигез. Гомумән мин гаиләгә бик якын җипләр белән тегелгән дип әйтәсем килә, чөнки атна саен кайтырга тырышам үз авылыма да, әти-әни янына. Шуның өчен безнең мөнәсәбәтләр дә әти-әни белән Аллага шөкер бик яхшы. Шуңа күрә гаилә ул минем өчен ниндидер бер зур бер йорт. Әлбәттә, мондый концертлар, менә шушы тематикага багышланган концертлар алар күп булырга тиеш, чөнки бу безнең дөньядагы тормыштагы иң зур кеше әниләрне хөрмәт итәргә, тагын да кадерләргә булышадыр да дип уйлыйм бер яктан. Икенче яктан инде менә үзебезнең легендар җырчыларыбыз репертуары аша да без менә шушы теманы кузгатабыз дигән сүз. Бу бер яктан без җырчыны искә төшерү булса, икенче яктан аның репертуарын һәм инде менә шушы тематиканы да зурлап алудыр дип уйлыйм.
Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген гаилә кыйммәтләре, ныклы гаилә нигезенең асылы, гаиләнең балага йогынтысы һәм шәхес тәрбияләүдәге өлеше хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмен. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.